Татарстан галимнәре белдергәнчә, кызганычка каршы Чуашстан татарлары тарихы, шәхесләре һәм андагы авыллар тарихы әле бик аз өйрәнелгән. Милләттәшләребез башлыча республиканың Комсомол, Батыр һәм Ялчык районнарындагы 16 татар авылында гомер итә. Моннан берничә ел элек республиканың татар автономиясе рәисе Хайдар Сафиуллин энесе Фәнис белән төбәктәге татар тарихы белән кызыксына башлыйлар. Дөрес, узган гасырда бу эш белән аларның авылдашы Сәнәтулла абый Басыйров та шөгыльләнгән. Ул вафат булганнан соң, ул калдырган бай мирасны өйрәнергә абыйлы энеле Сафиуллиннар авылына да инде. Arxivlarda бар материал күп кына белгер, үзебездәгеләр бик каты күп, монда Чебоксарда да үзебездә националь библиотекада архивлар иде. Әлхәмдүлилләh, җуллар асылып бара. Югары һәм Урта Идел буе татарлары тарихында һәм мәдәниятендә ислам дигән төбәк-ара фәнни-гамәли конференцияның беренче көне Чуашстанның иң зур авылларының берсе Урмайда үтте. Оештыручылар белдергәнчә, конференция Урмай хакында шактый гына сорауларга җавап табарга һәм уникаль мәгълүматларны ишетергә мөмкинлекләр ачты. Урмай буенча безнең инде зур ачыш ясалдык. Урмайның нигез салган елы 1647 елны татарларга, служилый татарларга биргәннәр җир. Шунсы сөенечле, милләттәшләребез яши торган байтак төбәкләрдә татар авыллары тарихы турында яңа китаплар чыга, һәйкәлләр, истәлек такталары куела, төбәкчеләр форумнары, фәнни-гамәли конференциялар уза. Түбән Новгород өлкәсендәге 34 татар авылының байтагы хакында да китаплар чыккан. Заманында Сембер губернасына кергән Сафаҗай авыл тарихын өйрәнү белән 19 гасырда ук шөгыльләнә башлаганнар. Сафаҗай дәфтәрләре әле инкилабка хәтле, революция хәтле язылып чыккан. Менә шул Сафаҗай дәфтәрләрендә без бүгенге рус телендә дә аны яңадан тәрҗемә итеп бастырып чыгарга идек, әлхәмдүлилләh. Марий Эл Республикасының татар мәдәният үзәге директоры Илгиз Гайсин төбәк тарихын, шуннан чыккан танылган шәхесләрнең язмышын өйрәнү, шәҗәрәләр төзү өчен мәктәптән үк башларга кирәк ди. Бар инде организациялар, зарегистрированная общественная организация краеведов, татарских краеведов Республики Марий Эл дигән. И бездә татар үзәгендә үзебезнең түгәрәк бар. Шул тарихлар буенча өйрәнүчеләр мәктәпләрдә дә бу эшләр башланды инде шәһәрләр буенча, хәзер инде авылларны тарих буенча алар инде сочинениелар язып, конкурсларга катнашып, ул конкурсларны татар мәдәният үзәге оештыра. Борынгы Рязань төбәге халкыбыз тарихында аерым бер урын алып тора. Өлкәдә татар авыллары аз булса да, алар хакында байтак кына мәгълүмат тупланган. Районнарда яшиләр татар мишәрләр, анда авыллар зуррак. Birinci avul Bastanova, anda iki burunlu meşet, bir kadar 200 kişi yaşı Tatar kişileri. Hem de bir 40 şakırım şu avuldan Ece avulu, Aziyeva degen avul, ul bik şunda tanılgan avul, çünkü ondan çıktı Fikret Tabiyev, Salih Yerzin, şul avul bütün Tatar avullarının Rizan ülkesinde en zorusu, anda bir kadar 400 kişi yaşı, anda Tatarlar da Uruslar da yaşı, anda Tatar medeni üzəgi var, Tatarlar tırışalır üz mədəniyyətin saqlarga. Россиянең үзәк һәм Идел буе төбәкләрендәге авыллар һәм мәчетләр тарихын өйрәнеп, алар хакында китаплар чыгаруда Мәскәүдәге Мәдинә нәшрият йорты да зур эшчәнлек алып бара. Мәдинә нәшрият йорты күп йөзләгән дане китаплар чыгарды. Аларның күп элеше tarih boyunca bugünkü kenni küp türlü başka regionlarda da başka ülkelerde de üzlerinin tarihlerini öğrenü, üzlerinin kayan kilip çıkanlarını öğrenü, ul da gerekte iş alınıp bara. Tatarstan Fənlər Akademiyasının Şehabuddin Mərcani ismindəgi Tarix İnstitutunun өлкән fənni xidmətkarı Aydar Xeyriddinov Musa Bigiyev xidmətlərinə nigizlənib 19-cu əsrdə mədrəsələrdə bilim dərəcəsinin yumşaq bolğanlığı haqqında faktlarga nigizlənib çıxış yasadı. Dini mədrəsələrdə Musa Bigiyev әйтүенә күрә, Sadreddin Ayni'nin әйтүенә күрә, алар bir zamanda Бухарада укыганнар. Sadreddin Ayni Бухара турында әйтә, Musa Bigiyev bütün dünya мәдрәсәләре турында әйтә, dini bilim verilmәгән дигән нәтиҗәгә киләләр икесе дә. Әйтерсең, bir kitap укып, яки бергә утырып сөйләшкәннәр дә dini bilim юк, ягъни Коръән белеме юк, тәфсире юк, хадисе юк, җыен юк, бар укытыла, дигән сафсата. Bir cümleni anlağı için yarı yıl vakit sarf ettiler, anlağı için değil. Hele mesela kitap yazışı yaklaşkan bular. Bir sözün iki kitap kavatlı. Mene şunu yarı yıl boyu şeyinep, ahırda bu kişi galim bulgan iken hem bunu yazganda onun özü değil, onun kalemi yaklaşkan diyen fikirge kiletirgan bulgan.
Әлбәттә, ил тарихы белән бергә туган як тарихында өйрәнергә кирәк. Бүген безгә берничә йортлыгына авыл булса да, аның турында китап чыгаруны үзебезгә максат итеп куярга кирәк. Чуашстаннан Рамис Сафин, Әхмәт Бедарисов, Татарлар.